Узган шимбәдә Саба үзәгендәге һәйкәлләр янында тантаналы шартларда җиңү байрагы эленде. Чара бөек җиңүнең 77 еллыгына һәм Бөек Ватан сугышында катнашкан, тылда хезмәт куйган ветераннарыбыз истәлегенә багышланды. Без хәтерлибез, без горурланабыз дигән исем астында патриотик чара яшь буынга патриотик тәрбия бирү, илебезне саклау, халкыбызны үткәнне һәм бүгенгене хөрмәт итеп яшәү төшенчәләрен максат итеп куйды. Чарада Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәниз Закиров, районның ветеран афганчылар, Бөтен Россия боевой братство сугышчан туганлык оешмасының җирле бүлеге әгъзалары, Бердәм Россия сәяси партиясының җирле бүлекчәсе, Яшь гвардия оешмасы, Бөтен Россия юнармия вәкилләре, Саба районы ветераннар советы әгъзалары катнашты. Безнең өчен бу бик зур бәйрәм, чөнки һәрбер семьяга килсәң, Россиянең семьясына, һәрбер семьяның кемнедер югалтуы булды. Инде безнең бүгенге көндә шушы сугыштан кайтып, инде тормышларын дәвам иткән 2 ветераныбыз бар. Бөек җиңү көнен якынайтып, афганчылар истәлеген саклаучы һәйкәл янында тантаналы рәвештә җиңү байрагын күтәрделәр. Бу Бөек Ватан сугышында фашизмга каршы күтәрелгән якташларыбыз, барлык фронтовиклар, шул сугышта һәлак булганнар, тылда бөек җиңүне якынайткан ветераннар истәлеге. Безгә якты көн бүләк иткән әби-бабаларыбызны 1 минут тынлык белән дә искә алдылар. Киләчәк буганнарны белергә тиеш. Бәлки берәрсе күгәч кызыксынып китер. Инде барар торам икән дип инде. Аны тарихка кусалсак инде, бу инде безнең җиңү бәйрәме 9 май көнне Рейхстагында куелган җиңү байрагы була инде. Шул балаларга тәрбия патриотик бер алдына инде, һәм инде безнең әби-бабаларыбыз кырган батырлыкны искә алу, аларны онытмасын өчен дип, шушы менә чараны быелны беренче тапкыр оештырырга булдык. Киләчәктә бәлки Алла бирсә инде зурак мероприятиеләр булыр дип ышанып калабыз. Чара кысаларында Яшь гвардия хәрәкәте әгъзалары Георгий тасмаларын тарату акциясы уздырды. Алар бәйрәм атрибутын тагу тәртипләре белән таныштырды. Безнең инде менә 9 май бөек җиңү бәйрәме якынлаша. Без елдагыча үзебезнең район яшьләре белән, үзебезнең Яшь гвардия оешмасы белән шушы Георгий тасмасы дигән акция уздырабыз. Георгий тасмасының инде әлбәттә үзенең инде бер аңлатмасы бар. Ул болай гына ясалган әйбер түгел, шулай бит менә безнең кара һәм кызыл сары төсләр безнең инде булар төтен һәм инде ялкын дигәнне аңлата. Һәм инде безнең бу аңлатмасы моның безнең дан, шөһрәт һәм инде безнең әби-бабаларыбызның бүтән тырышлыклары шушы безнең лентада чагыла дип әйтәсем килә. Һәм инде аның таккан вакытта да без инде үз буйлы тагы бирергә тиеш түгел, аның үзенең тәртипләре бар. Бүген көндә менә без күрәбез урамда узган кешеләрдә, алар кемдер инде машина антеннасына таккан, кемдер сумкасына таккан, кемдер кулының беләзегенә таккан. Бу әлбәттә дөрес түгел, моның үзенең тәртибе булырга тиеш. Бу лентаны без инде менә шушы күкрәк турысында сакларга тиешбез һәрвакыт таккан вакытта. Инде бу безнең әлеге лентага карата, әлеге безнең символга карата хөрмәте булырга тиеш. Ахырдан патриотик чарада катнашучылар, афганчылар, билгесез солдат һәм тыл ветераннары һәйкәлләренә чәчәкләр салдылар.